глобус Blue 40 дип атала, икенче исеме брайлевская строка. Телсез шукрап сукырлар өчен уку әсбабы дип әйтсәк тә ярый торгандыр. Менә бу аппарат шушы кешеләргә җиһанны күрергә һәм Аллаһның бөек ниъмәте булган Коръән китабын өйрәнергә булышачак. Шуңа күрә дә сезнең бүгенге концерттан кергән өлешегез һичшиксез шушы игелеге эшләргә китәчәк. Һәм моннан тыш та инде зәкят бирүче кешеләр булса, нәфил садакаларын тапшырырга теләүчеләр булса, ярдәм мәчете янына узганда һичшиксез анда керә аласыз. İki mektup seni yollayım. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm. Безнең ярдәм фонды көздән бер үк вакытта ишетмәгән дә күрмәгән кешеләр белән эшне башлый. Бу безнең фонд өчен яңа юнәлеш. Шуның өчен бу категория инвалидлар белән эшләү өчен брайл дисплей кирәк. Ул брайл дисплей 195 мең сум тора. Алар безгә 15 штук кирәк. Шуның өчен менә шул хәрия концерт ярдәмендә без уйлыйбыз, что 2 брайл дисплей без алачак, Алла бирсә, иншалла.